Вкусно батылды. Тәмәгә сөт төшелмәгән. Майла бар. Ине, хат килде, хат. Вот молодец. Бүйесіге бір кәнфит баллықайым. Әйдәге қадыр хатты оқиғыз. Келегіз әлі келер бұнда. Так, бал хылу кел, югіт. Мына шулай. Башланып мәлі. Шәп кенәһегезме минең баллықайларым. Хәлдәрегез дисек, безнең хәлдәребез алда гөл. Үзебезнең бал дөньябызда гөш килеп яшәп ятабыз. Укыйм. Бұл хат безгә Гафури районы Ерек авылынан килгән Айдар исемле малайдан. Шәп бәһегез Балбикә апай, Балназ, Кәрәбәк һәм башкаларга сәлам. Мин дә Сәңгелдәккә хат язырга булдым дигән. Мин нык итеп кәнфит ашарга яратам. Тыймагалар, иртән дә төшкә лә кисен дә ашар инем. Тик һуңгы вакытта кәнфитте миннән яшереп куя башладылар. Эләсәгем кәнфит тик туйдыра, тик көс бирмәй ди. Бұл ысынлап та шулаймы? Һау булыгыз, явап көтүп, Айдар. Ине, кәнфит ашарга ярамаймыни. Хатка нинде явап ине? Айдар, балалар, көс ул энергия дигәнде аңлата. Бына мәсәлән, машинага йөрер өчен энергия кирәк. Энергияны машина ягулык аша ала. Уат бас тимирата сатыганыкканы бит. Ә кеше ошо энергияны азыктан ала. Тик кәнфит, шоколад һәм тәмлекәстәрне күп итеп ашарга ярамай. Бердән улар теште буда, икенчедән улар биргән энергия озакка йетмәй. Ярты сәгатьтән кеше асыга башлый, уның хәле бетә. Ине, мин асыктым. Инде ошыларды. Так, балкыны киләле, ярдәм ит, таратып бирәде. Мин хәзер. Энергия ул көс. Яшь организмга энергия яшәр өчен генә түгел, ә артабан үсер, ныгыныр, күп нәмәгә өйрәнер өчен дә кирәк. Энергияны кеше азык-түлектән ала. Яшелсәләр, емеш-еләк, сәтләүектәр витаминдарга бик бай. Ит, балык, һөт ризыктары ла безне энергия менән байыта. Спортчылар ябай кешеләргә караганда күбрәк энергия сарыф итә, ә карт кешеләргә энергия әзрәк кирәк. Гасылдай башына безен аса, ә кеше ризык. Әйер шары кайдан кыстала, ул шундай зур белем барыбызда күтәреп тора. Әйер шары кояш апайдан кысала. Шулай кыллым. Кояш та энергияның бер төре. Кояш безгә витамин дә бирә. Кояшта көн һава турбуа. Йомры баштарым минең. Әйдәгез ял һүрәт карайык. Тизрәк бул Сулыкбай, һуңлайбыз бит. Ә мин хәзер һине узып китәм. Ә мин беренче. Балалар, минең һезгә бер яңалыгым бар. Безнең мәктәптә спорт көне узасак. Спорт көне кызык буласак. Бик күп ярыштар буласак. Һәркем үз көсен һынап карый аласак. Мин калак белән йомыртка ташы ярышын яратам, ә һин Кәрәзгол? Кәрәзгол. Карагыз, һезнең алдыгызда иң җитез бал корты. Нимә булды һиңә? Яратмайым мин спорт көнен. Нишләп яратмайһың? Онда күңелле буласа. Минең өчен шулайдыр. Ә бына минең бер нимә лә килеп сыкмай. Юксыга. Юк. Булдыра аласаң тинем. Нимә булдыра алам инде мин? Бына күрдеңме?
Мин белдем шикелле. Һин бит ярдәм итә беләһең. Укытучы апай, Кәрәзгол ход нимә эшләре микән минте? Һин бит уның төп ярдәмчысы. Бәлки һин дөрес әйтәһеңдер. Мин бит ысынлап та ярдәмлашырга яратам. Күрдеңме? Кәрәзгол, һин бит миңа ярышка әзерләнергә ярдәм итә алаһың. Без икәү бер команда булырбыз. 1, 2, 3. Ой, юк сыкманы. Ой. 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 Гафу ит мине. Ой. Һин кылануыңды ташламаһаң, еңә алмаячакһың. Игътибарлырак бул. Бына шулай. Кәрәзгол, һинең бит барыһы ла килеп сыкты. Әгәр игътибарлы булһаң, еңү яуларһың. Тагы ла кабатла, мә. Ярай. Ай, тагы ла төшерде. Уян, Сылыкбай, онытманыңмы? Бүген бит мәктәптә спорт көне. Ура! Мин беренче. Хәпси. Эй, Аллам. Сылыкбай, улым, бүген өйдә калһаң яхшырак булыр һиңә. Һиңә халкын тейгән. Авыру килеш еңүче була алмаҫһың, улым. Мин сирләмә хәпси. Килгәнегез өчен зур рәхмәт. Кускар, афарин. Хәзер бөтәгез дә урындарыгызга басыгыз. Һуңгы ярыш. Йомыртка менән йөгерүҙе башлайбыҙ. Мин һине нисек өйрәткәнде иҫләйһеңме? Эйе, ашыҡмаҫҡа, ҡыланмаҫҡа, иң мөһиме иғтибарлы булырға. Дөрөҫ. 1, Хәпси, 2, хәпси, хәпси. 3. Әйдә, Сылыҡбай, әйдә, иғтибарлыраҡ бул, иҫләберәк. Ашыҡма шул тим. Ой. Хәпси, Эш харап. хәпси. Йомортҡа ҡалаҡтан төшә лә китә. Хәпси. Ғәфү ит, Кәрәзгол. Ярыша алмайым. Сылыҡбай, Вәт баш. Эйе шул. нимә? Минең урынға әйдә һин ҡатнаш. Мин булдыра алмайым. Ниңә улай тиһең? Һин бит мине үҙең өйрәттең. Әле үк йүгер, һуң түгел. Бар инде йүгер, һуң түгел әле, Кәрәзгол, йүгер. Ашыҡма. Пси, иғтибарлы бул. Етеҙлек тураһында онотма, пси. Алға, Кәрәзгол. Бына шулай, ашыҡма. Иң етеҙе булып сыҡтың, ҡотлайым. Ҡамҡа апай, минең бер үҙемде генә маҡтамағыҙ. Без Сулыҡбай менән икәү әҙерләндек, без бер команда. Улай булғас, бүләкте икегеҙгә лә тапшырам. Хәпси, хәпси, хәпси. Ярхан икәнға. Шунан бәләкәстәрем, баллыҡастарым, оҡшанымы һеҙгә йәнһүрәт? Әйе. Һау-сәләмәт булып үҫер өсөн яҡшы туҡланырға ғына түгел, ә ваҡытында әүен баҙарына китергә лә кәрәк. Ә хәҙер хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ.